Сәлем, Руслан. Біз қай келдік? О, сәлем. Бұл язушы Нурихан Фаттахның һәм біздің үйі. Ә сен мұнда нәрсе эшлейсің? Мұна ишек алдан чиз тартам, боздан. Ярдәм итәсің ме? Әлбәттә. Әйдә. Кішкене шақта яратқан ойының нендей болды? Куышлы. Тотасың ма мені? Бұл сарайдан нәрсе жетмей? Патша. Әгер де табышма қайтсам, жауабын біле алырсың ма? Әйдә. Шақырмасаң да кірә, түргә мініп ұтыра, бүтін үйні тутыра. Ол нәрсе? Ол сей мені? Йоқ, ол суық. Ярар. Ә бұл ұтын нәрсеге керек? Бүгін мұнша яғабыз. Мұна ұтыны апкірам. Мұншаны шул хаты яратасың мұни? Айе, бек яратам. Мұншаға бәйлі бірер ғадәтігіз бар ма? Бар. Біз мұншадан сыңғыл бір түрлі варенье білән чай ішеміз. Кора желек. Һәм бізде ол атала мұнша вареньесі. Сен де меңа табышмаға айт әлі. Әйді айтам. Ағаш ат құйрығы сілкітсе, салават көпірі ясала. Білмейм де. Ең яратқан рәссамыңның ең яратқан рәсімі. Білмейм. Олар бик көп. Ә шулай да? Ярар, бірінші ескерткіш түшкенін айтам. Исаак Левитанның рәсімі Иман деген. Ең яратмаған рәссамың? Сальвадор Дали. Не үшін? Чөнки ул нашар рәссам һәм популяр булган пиар аркасында гына. Әгәр тормышың рәсем булса, бу нинди рәсем булыр иде? Мына күз алдына китер. Шундый жылы җәйге көн, ям-яшел ширемдә ялан тәпи шундый бала йөгереп бара. Әти-әнең синең рәссам булуыңа ничек карый? Алар бәләгә чакта бик әйбәт карадылар. Аннан соң инде тегеләй булай. Алар синең кем булуыңны теләгәннәр иде. Махымрак мына ничек әйтергә була. Кем түгел, ә ничек. Мына шундый зур якты офиста, җылы урында, шундый җайлы креслода отырып, күп итеп акча эшләсәм, шунсы әйбәт. Иң кыйбатлы рәсемең күпмегә сатылды? 100 мең. Булачак рәссамга берәр киңәш бир әле. Бер нәрсәне дә курыкмагыз. Бигрәк тә Бигрәк тә әттәне һәм аннаны. әти-әнигә мәхәббәт аңлат әле. Чын әйткәндә, мин сезне бик яратам. Һәм бөтен нәрсә өчен рәхмәт әйтәм. Хәзер син нәрсә ясыйсың? Моңа карагыз, бу Нурихан Фаттахның портреты тарихы образында. Бу рәсемне нәрсә эшләтәчәксең? Нәнәгә бүләк итәм һәм мына монда буйда ул эленеп торыр дип өметләнәм. Тормышыңдагы иң зур казаны шул нәрсә? Мына бу минем гаиләм. Асыл ярым һәм минем хатыным. Синең балаң сине ничек күрә, шуны ясап күрсәтә аласыңмы? Әйе, хәзер. Хәзер күрсәтәм. Сине нәрсә көлергә мәҗбүр итә? Минем хатыным. Сине нәрсә еларга мәҗбүр итә? Күп нәрсә. Мин шундый нишка күңелле гел җыларга гына торам. Табышмакка җавапны әйт инде. Пумала? Синең пумалаң ничә сантиметрсың? Бу сорауны минем хатынымдан сорагыз. Ул минем завхоз. Иделгә тышлык ясыйсыңмы? Мин ясадым инде. Мына март номерында укыгыз. Рәхмәт, Руслан.